Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы, студияда Фәнис Камал хәерле кич. Бүген булачак темалар хакында кыскача. Ташландык урында агулы табылды. Установлено, что данные отходы относятся ко второму классу опасности. Татарстан табигатында нинди куркыныч яный? Динек Самдинова репортажында. Казан, Россия, Иран уенына әзерләнә. Мен Россия өчен болеть итәм. Жанатарлар һәм футбол тирәсендәге вазгыять хакында Тулырак, Нияз Рахман. Депутатлар казна акчаларын бүлә. Татарстанның киләсе елгы бюджеты нинди булачак? Парламент тыңлауларыннан Айзат Шаймарданов. Күчмә дельфинарийларны юк итәргә, өйдә кыргый хайваннар тотмаска. Лучше бы разбирались с собаками, которые вот на улице, жалко мне. Хайваннарга кагылышлы тагын нинди яңа законнар кертмәкчеләр? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Ташландык урында агулы табылды. Татарстан экологлары Казанның Бишбалта бистәсендә табигатькә котышкычы зыян салучы калдыкларга юлыга табигатны саклау прокуратурасы инде җинаять эше кузгаткан. Ни өчен гаепләрнең исемен атамайлар? Соң җавапны Динә Хисаметдинова эзләде. Получается, вот здесь мы видим, соответственно, отходы, которые как раз-таки все еще остались на данной территории черного цвета, характерного для нефтепродуктов. Казансу елгасы улагында марганец сыйкчасы төсенә кергән җир. Экологлар бу куркыныч табылдыкка күптән түгел юлга көчле химик ис бар. Бирдә нефть калдыкларын түккәннәр, ә күренмәсен өчен җиргә күмгәннәр. После того, как наша лаборатория произвела химический анализ, то есть установлено, что данные отходы относятся ко второму классу опасности. Экологлар сүзләренчә, табигать өчен куркыныч формальдегид, фенол кушылмалары табыла. Бу территориягә 19 миллион сумга зыян салынган. Безусловно, оказывает негативное воздействие. Җиргә генә түгел, суга да зыян килгән яңгыр сулары белән бергә бар агулы матдәләр дә суга ага бит. Моннан тыш экологларга биргә төзелеш калдыкларында машиналап ташлар дигән хәбәр килә. Архангел урамы һәм Зеланд монастыре янындагы бу ташландык урынны намуссыз предприятие хезмәткәрләре күптәннән белә күрәсең. Җирне чистарта башлаганнар, техник эзләре күренә, шулай да төзелеш калдыкларының бер өлеше әле дә бирдә ята. Бу һәм агулы нефть калдыкларын ташлау факты буенча җинаять эше кузгатылган. Прокуратура нинди оешмалар хукук бузганын да белә, әмма журналистларга әйтмиләр, тикшерү бара. Безнең нәтиҗәсе аларны җинаять эше белән кузгатып түгел, табып кем түкән безне беләбез. Беренчедән кем аны түкән, аны җыштыртырга и бигрәк тә инде табигатькә килгән зыянны каплатырга кирәк. Прокуратура хезмәткәрләре сүзләренчә, Татарстан табигатына чистарту корылмаларының иске булуы яисә гомумән булмавы зыян китерә. Бу мәсьәлә Питрәч, Яңа Чишмә районнарында кискен тора. Елга күлләрне агулы су үсентеләре басып ала, шул сәбәпле һава җитмәүдән балыклар үлә. Динек Самдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Казанда исә кабат агачларны кисәләре бу юлы башкаланың Родина урамында экологлар кая карый. Бүген социаль челтәрдә нәкъ менә шундый иштәлектәге язмалар белән фотографияләр дә куелды. Нәрсә соң бу? Урман атналыгында агачлар кисәргә кемнең кулы күтәрелгән? Халыкның борчылуы урынлымы? Сорауларга хәбәрчебез Гүзәл Алимова җавап эзләде. Бу тирәләрдә пышкы тавышы атна-10 көнлек ишетелә башлаган. Калын агачларның инде төбегенә утырып калган. Кистеләр 150-60 штук кискәннәр дә. Киселгән агачлар инде аяклана да башлаган. Кемдер монда бизнес ясый, акча эшли. Юл өстендәге агачларда хәзер менә шундый белдерүләр эленеп тора. Белдерүдә утын бушлай диелгән, аны китереп биргән өчен генә түлисе икән. Һәм монсы инде шундагы агач исен сизеп җыелучылар. Это абсолютно законно и все как бы легально. Столярное производство, дерево очень нужно. Агач төпләренә кызыгып йөрүчеләр арасында сынчылар да бар. Алар агачларның яшен бер караштан ачыклады. Победа 73. Как определили? По кольцу. Социаль челтәргә куелган фотосурәтләр шунда төшерелгән. Каен топылларны кисеп табигатькә зыян салалар дип борчыла халык. Экологлар тикшерүен үтенгәннәр. Әмма бу тирәдән көн саен үтеп йөрүчеләр агачларны кисүгә каршы түгел. Агач югы монда ботагы. Менә бер карасам бик әйбәт булган, куркыныч түгел дип киләм менә карап. Что ж тут жалеть-то? Тут все так-то заброшено было. Родина урамы 24 һәм 26 йортлар арасында хәзер төзелеш бара. Күп катлы торак салалар. Объектны саклаучылар агачларны кисү төзелеш белән бәйле булуын яшерми. Лес откуда планируется? Сколько примерно деревьев вырубили? Я не в курсе, мы же здесь находимся, это за территорией. Подрядчы оешма җитәкчелеге белән элемтәгә чыга алмасак та, без шәһәрнең тышкы төзекләндерү комитетына мөрәҗәгать иттек. Бу участокта 69 төп агачны кистеләр. Эш башкарма комитет күрсәтмәсе нигезендә
негізінде алып барыла. Родина урамындағы торак комплексына юл ясыйлар заказчы оешма салынган зыян үшін 340 мың сумга якын акча төлей. Моннан тыш компенсация максатыннан башкалада 181 тип агачта утыртачаклар икән әле. Таләпләр ничек үтәлүен шәһәр җитәкчелеге контрольдә тотарга ышандыра. Гүзәл Әлимова, Әмир Залюшев, Яңа Гасыр каналы. Ярты сәгатьтән Казан арена стадионында Россия һәм Иран җыелма командалары арасында иптәшләрчә уен башланачак. Футбол буенча дөнья чемпионатына әзерлек кысаларында тест уены бу. Аншлаг булмаса да стадионга инде 30 меңнән артык футбол сөюче җыелды. Аларның 500 исә Ираннан. Казан урамнарының Иран-Россия флагы төсләренә күмелүен исә Нияз Рахман да күреп кайтты. Иран җанатарларын Казан аэропортында Ирактан танысың, алар үзара футбол хакында гына сөйләшә. Мин үземнең илне, футболны һәм Иран җыелмасын бик яратам. Шуңа күрә Казанда бу матчны калдыру мөмкин түгел. Әлбәттә, мин Иран өчен җан атачакмын һәм үзебезнекеләргә җиңү телим бу уенда. Ә инде алдан килгән җанатарларны бүген Казан үзәгендә очратырга мөмкин иде биредә. Алар Кол Шариф мәчете янәшәсендә фотога төшә һәм көзге Казанга шаккаталар. Көне дә кояшлы булды. Әле җәй көне генә монда кайнар Чили футбол сөючеләре йөргән булса, хәзер диалоглы Иран кызлары. Бу бик матур шәһәр, монда мөселманнар белән христиан динендә булганнар бергә яшәүләре шаккаттыра, тынычлык булганы сизелә. Бу бик мөһим бит. Без әлбәттә җиңәчәкбез, исәп 4-0 булыр дип уйлыйм. Очрашу миллионнар яраткан уеннан башка буламыни ул? Бу Россия җанатарлары белән Иран илчелеге вәкилләре арасындагы иптәшләрчә очрашу. Без кичкенәдән футбол уйный идек. Мәктәптә укыган чорда, шуңа күрә безнең команда җиңәр дип уйлыйм. Бүген әлеге уенда җиңүне Россия җанатарлары яулады. Исәп 5-3. Бүгенге уенда да безнекеләр уңышка ышана, ләкин Иран футбол сөючеләр генә моның белән килешмәячәкләрен күрсәтә. Казан арена яшәсендәге әлеге кассаларда халык инде 2 сәгать чиратта торабыз диләр, сатуда билетлар беткән. Шулай да әлеге футбол сөючеләр бүгенге уенга ләгәргә өметләрен үзми. Тимур Насыйбуллин шулай ук чират торучылар арасында футболга нисе белән барырга уйлый. Мин Россия өчен болеть итәм. Әлеге минутта билетлар булмады. Анда берничә генә билет калды. Әле бар сәгать 4-тә дип әйттеләр, билетлар була дип икән. Әллә әмма менә көтеп торабыз. Говорят, ждите ответа. Җавап көтегез диләр. Әлегә билетлар юк. Без Киров өлкәсеннән килдек. Погода уже вроде выяснилось, что будет хорошая. Вот решили. Һава торышы яхшы бит. Менә барырга булдык. Билетлар элләгер дип ышанабыз. Футбол башланырга әле вакыт бар, ләкин инде шуңа да карамастан Казан арена яшәсендә әзерлек югары дәрәҗәдә. Күргәнегезчә, хәзерге вакытта монда ашыгыч ярдәм машиналары, төрле көчләр тупланган. Шунысын әйтергә кирәк, җанатарлар өчен дә шатлыклы вакыйга бар. Казан арена тирәсендә бүген юлларны япмаячаклар. Шулай да футболга бүген җәмәгать транспортында килергә киңәш ителә. Чөнки машина кую урыны бары тик бер генә, ул Су спорт сарае янындагы парковка. Нияз Рахман, Маразайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Дөнья чемпионатын кабул итәчәк шәһәрләр исемлеге кыскартылмаячак. Шул исәптән стадионына төрле дәгъвалар булган Самарада. Бу хакта бүген Казанда узучы киңәшмәдә FIFA департаменты вәкиле Крис Унгер хәбәр итте. Татарстан башкаласындагы әлеге чарага үзләрендә дөнья чемпионаты уеннарын кабул итүче барлык шәһәрләрдән җыелдылар. Бергәләп ярышларны оештыру эшләрен һәм хәл итәләр, вәкаләтләрне бүлешәләр һәм әлбәттә конфедерацияләр кубогы тәҗрибәсен дә өйрәнәләр. Башка темалар хакында: мәктәптән куып кайтарганнары, тумыштан инвалид булган һәм 1нче сыйныфка канатланып барган Алиянең яшьтәшләре арасында булу хыялы шәлпәрәмә килә. Алабугада яшәүче кызның әтиәнисе безнең хукукларны бозалар дип белдерсә, уку йорты җитәкчелеге авыру бала янында гел караучы булырга тиеш ди. Хакыйкать кем ягында соң? Ишат Аюпов шул хакта. Ничә көн инде сөенеп форманы эзләдек, таптык, размерын инде. 1 сентябрьгә чәчәкләр алып, шул хәтле күңелле итеп бардык инде. 1 сентябрьгә шулай канатланып әзерләнә алар. 9 яшьлек Алия тумыштан авыру. Моңа кадәр 4 ел махсус балалар бакчасына йөргән. Мәктәптә 1нче көннәрне гел янында булдык. Мөстәкыйльлеккә өйрәнсен дип, үзен генә калдыра башламакчы идек дигән исе. Тик мәктәп хатгый тәртип куйган. Директор школы инде безгә әйтә, 3 сәгать буе утыр кырыенда. Мен әйтәм, 3 сәгать буе мен аны кырыенда утырсам, миңа бит дальнейшем аны ул бит өйрәнергә тиеш. Я даже с вами разговаривать не буду, идите, у вас домашнее обучение ди. Мен әйтәм, сез әйтәм, баланың последняя надеждасын бетерәсез, мен әйтәм, ул бит аңлый, ул бит җүләр түгел. Мәктәпкә йөртүнең максаты башкалар белән аралашсын, үз эшенә бикләнмәсен өчен иде ди Гүзәлия ханым. Әйдә укыту инде, өйдә утырган кебек кенә булачак. Тик мәктәпнең үз таләпләре. Потом она оставила и ушла ребенка. Появилась только через 3 часа. Әнисе баланы калдырып киткән. Укытучы бер бала белән генә шөгыльләнә, аны ашата алмый бит.
Сыйныфта тагын 6 бар. Аларга өйдә укыту тәкъдим ителде. Тик аңа да документлар китермәде әле. Директор мәктәптә тәрбиячеләр юклыгына да басым ясады. Не положено ни воспитатели, ни нянечки, которые бы за этим все смотрели. Мәктәптән менә шундый истәлектәге җавап алынды. Әлеге сорау белән без шәһәр мәгариф идарәсенә дә мөрәҗәгать иттек. Мы уже объясняли эту ситуацию маме о том, что не отказываем. Без инде аңлаттык. Бала мәктәпкә килә, анда дәресләрдә катнаша ала, тик бары озатучы белән генә. Әни кеше бүген киресенчә баласын өйдә укытуга комачаулый. Безгә белешмәләр китерми. Менә шулай һәркемнең үз дөрестлеге. Мәктәптә Алияны авыру үзе генә бер нәрсә дә эшли алмый дип ышандырдылар. Өйләрендә без аның үз куллары белән ашап утырганын күрдек. Әтиянисе дә 3 сәгатькә генә үзе кала ала дип исәпли. Алар бары кызларның тормышка яраклашуын һәм кешеләр белән аралашып яшәвен генә тели. Алабугадан Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа гасыр каналы. Җәнлекләрне тутып карауна дельфиннар белән йөзүне тыярга да мөмкиннәр. Россия Дәүләт Думасы якын арада шундый закон кабул итмәкче. Ул урыннан урынга күчеп йөрүче дельфинарийлар һәм контактлы зоопаркларны бетерүне күз уңында тота. Хайваннарны күңел ачу өчен файдалануга бу атнада депутат Ольга Тимофеева каршы чыкты. Тулырак коллегам Айгөл Бәдретдинова. Сол якта үземдә генә аптырап киттем. Беренче чиратта мин ниндер бер йомшак муенчак дип уйлаган. Хезмәттәшебез хәбәрләр тапшыруын алып баручы Фәнис Камал бүген шундый күренешкә тап була. Күрше машинаның алгы утыргычында арыслан. Әгәр дә финанс мөмкинлекләре бар икән, ул үзенә генә түгел, хәтта шул крокодилга да теләсә нинди мөхит тудырырга мөмкин. Бүген россиялеләр нинди хайваннарны гына тотмый, бу исемлектә арыслан иң куркынычы түгел. Елан, крокодил, бүре. Бу хәлгә Дәүләт Думасы депутаты Ольга Тимофеева каршы. Хәзер алар күчмә дельфинарий һәм контактлы зоопаркларны тыючы закон проекты әзерли. Бу законның тизрәк кабул ителүен хайваннарны яклаучылар үзләре үк тели. Дәүләт Думасы каршына килеп басып торалар. Хайваннарга тиешле шартлар тудырылмый дип саныйлар Думада. 24 сентябрь көне Приморье океанариумында китның белуха дип аталган төре су астындагы баулардан чыга алмыйча тынчыгып үлә. Һәм бу мондагы 14-нче очрак. Этот закон, он должен воспитать именно уважительное отношение к животным. Әлеге закон хайваннарга карата хөрмәт тәрбияләргә тиеш. Миңа калса, бу дөрес. Кыргый хайваннарны кем үзендә тотарга хукуклы, алар ничек тәрбияләнә, бу мәсьәләләрдә тәртип урнаштырырга вакыт. Закон проектына йорт хайваннарына кагылышлы үзгәрешләр дә кертмәкчеләр. Хәзер аларны төркәргә туры киләчәк, ягъни аларга чип урнаштырырга. Хайваннар үзләре каршы бугай. Я против лишней несвободы, скажем так. И в этом тоже, я считаю, это не свобода какая-то. Лучше бы разбирались с собаками, которые вот на улице, жалко мне их. Моннан тыш яңа закон хайваннарны чиплауны түләүле итәргә мөмкин. Бу үзгәрешләр гамәлгә кертелсә, хайваннарны теркәү мәҗбүри булачак. Айгөл Бәдретдинова, Азат Сәмигуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Тукай бүлмәсенә керергә ярый. Аның зурлыгы 2 метр дип күрсәтелә. Болгар кунакханәсендәге 40-нчы номер кемнәр өчен үз ишеген ачты. Бу хакта Шулпан Касыймова. Өйләренең нуры барысыннан олы ул. Дружно жить, а не ругаться, не спорить, коса не надо смотреть. 90-да да йөгереп йөрүче ак әби турында. Фәйрүзә Мәҗитова. Кунак ашы кара каршы Татарстан бизнесы Үзбәкстанда үзен уңай хис итә. Безнең республикада да алар өчен шартлар булдырырга әзер. Әнә шулай булганда нәтиҗәдә үзен озак көттермәячәк. Хәзер планнардан реаль эшкә күчәргә вакыт җитте ди президентыбыз Рөстәм Миңнеханов. Бүген Татарстанга Үзбәкстаннан зур делегация дә килде. Казан Кремлендә яңгыраган фикерләр хакында Лейсан Сабирова. Мы с вами сейчас видим место очень... Безнекеләр Үзбәкстанда булган иде инде. Монысы аларның җавап сәфәре. Казан кунакларны җылы каршы ала. Гадәттә туристларның хозурын ала торган алтын көз белән. В сфере туризма у нас очень большой потенциал. Туризм өлкәсендә безнең мөмкинлекләр бик зур. Казан белән Бохара, Самарканд арасында туристик маршрутлар төзергә була. Хәзер шуларны өйрәнәбез. Уртак проектлар байтак, шуңа делегация составы да саллы. 50 кеше арасында министрлык вәкилләре, зур оешма җитәкчеләре. Алар 2 көнгә килгән. Һәр эш көне минутлап исәпләнгән. Сәнәгать предприятиеләрендә булып тәҗрибә уртаклашачаклар. КАМАЗ белән килешүләр бар инде. Татнефть белән студентлар укыту, нефть чыгаруда алдынгы технологияларны өйрәнергә планлаштыралар. КМПда двигательләр җыю кызыксындыра. Ә Түбән Кама шинада резин көпчәкләрне яңарту. Нефтехимиядә таиф предприятиеләр җәлеп итә. С учетом сырья и с учетом спроса на то
эту продукцию, надо посмотреть создание там совместного предприятия. Как любая форма, Олимжин Иманович сказал, что доложил, что президент готов поддержать, если эти проекты будут. Өзбекстанда ауыл хуҗалыгы алга киткән, аннан кертелүче азык-төлеккә Агропромпарк ишекләре ачык. В этом году уже начнем мы с каких-то проектов, почему? Потому что наш президент тоже сказал. Быел инде проектларны гамәлгә ашыра башларбыз дип ышанам. Безнең президент әйтте, минем дус өчен барлык юллар ачык. Татарстан предприятиеләре һәм эшмәкәрләре өчен Үзбәкстанда һәр вакыт яшел үт булачак. Кайсы капкадан керергә телиләр, шуннан үтсеннәр. Бүген президент та Үзбәкстан делегациясе башлыгында хезмәттәшлеккә киртәләр булмавын ассызыклады. Иң мөһиме башларга. Халык әйтүенчә, башлаган эш ул беткән эш. Юнәлешләр билгеләнгән, якын 3 атнада конкрет проектлар һәм килешүләр әзерләнәчәк. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанның федераль үзәккә булган 12 миллиард сум бурычын кичектереп түләргә рөхсәт итәргә мөмкиннәре бу акчаны республика су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты уздырырга тоткан. Менә бүген Татарстанның 2018 елга бюджет проекты буенча парламент тыңлауларында да әйттеләр, киләсе елда чыгым да керем дә артачак, әмма депутатлар социаль тармакка, мәдәният өчен акча да аз ди. Алар бюджетка нинди төзәтмәләр кертмәкчесен тулырак Айзат Шаймарданов. 2018 елда Татарстанлар яхшырак яши башлар, әмма киләсе ел бюджеты керем ягыннан да, чыгымнар ягыннан да бермә-бер артыр дип көтелә. Менә айрым саннарга күз салыйк. Керемнәр исә 196 миллиард ярым сум дип планлаштырыла. Узган ел белән чагыштырганда гына да 14 миллиард сумга күбрәк. Чыгымнар исә 199 миллиард сум булачак. Демәк, Татарстанның социаль-икътисади программаларына күбрәк акча тотылачак дигән сүз. Шул вакытта дефицит исә 2 миллиард ярымнан күбрәк. Чыгымнар артса да социаль тармак үзгәрешсез кала. Бюджетның төбелеше 84 миллиард сумга мәгарифкә китәчәк. Социаль өлкәгә 42 миллиард сум, менә мәдәнияткә 12 миллиард сум гына. Кинематография өчен нибары 46 миллион сум тотылачак. Бу аеруча коммунистларның ачуын китерде. Кинематографии выделено 47 миллионов рублей. Мы могли бы оставить гораздо большую сумму в республике, выделив деньги. Это те цифры, которые полностью прошли согласование с правительством и внесенным президентом. Мәдәниятка, кинога һәм искусствога безнең остаточный принцип белән акча бүлеп бирелә. Монда тыш депутатлар социаль объектларны ремонтларга хезмәт хакын арттыруны сорады. Сразу хочу сказать, что не все желания будут выполнены. Хәзер булмаса да Татарстан бюджеты соңрак кыенлыкларга дучар булырга мөмкин диючеләр дә бар. Федераль үзәктән быел республикага акча азрак тамырга мөмкин. Федеральный бюджетта чыгымнар нык кимегән. Аларда кимегәч, бездә дә кимергә мөмкин. Бүген Татарстан Россия төбәкләре арасында иң зур бурычы республикаларның берсе булып кала. 88 миллиард сум кредиты бар. Шуларның 66 миллиардын 2023 елдан 20 елга кичектереп түләү шарты бирелгән. Менә калган 18 миллиард сум акча буенча хәзер республика эш алып бара. Су төрләре буенча дөнья чемпионатын үткәрер өчен алынган 12 миллиард сумны кичектерү ихтималы бар. Финанс министры белдергәнчә, бурычны 10 елдан соң гына түләргә рөхсәт итәргә мөмкин. Айзат Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Туристлар санын арттыру өчен туры авиарейслар мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Венгриянең Казандагы яңа генераль консулы Адам Штифтер белән очрашты. Парламент башлыгы консулны яңа вазифа белән котлап, Татарстан белән Венгрия арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту юнәлешендә актив эшләр дигән ышанычын да белдерде. Адам Штифтер туризм өлкәсендә инде җитди адым ясалуын да әйтә. Быелның апреленнән мәсәлән Казандагы консуллыкта визалар бирә башладылар. Яклар энергетика тармагындагы элемтәләргә дә тукталды. Инде 4 көннән Абу-Дабида эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионаты башлана. Россия җыелмасы составында Татарстаннан да 8 оста бар. Ил җыелмасының әзерлеге турында бүген Мәскәүдә вице-премьер Ольга Голодец катнашында узган очрашуда да сөйләштеләр. Нинди һөнәрләрдә үзебезнекеләр сынатмаска тиешә, кайсысында бар осталыкны да эшкә җигәргә туры киләчәк соң тулырак алдагы материалда. 76 ил 50 компетенция эшче һөнәрләрдә осталыкларын күрсәтү өчен 5 көн Россиядән 58 яшь катнашучы стартка калган көннәрне саный. Безнең җыелманың World Skills'ның дөнья этабында 3нче тапкыр катнашуы бу. Татарстаннан командада 8 яшь оста. Россиялеләргә өмет зурдан. Беренчедән җиңү белән кайтырга, икенчедән халыкара тәҗрибә белән танышырга. IT, төзелеш, сәнәгать якын 3 айда алар килият программаларына кертеләчәк. Сегодня по стандартам World Skills в нашем илдә барлык килиятләрнең яртысы диярлек World Skills
стандартлары буенча эшли. Студентлар заманча технологияларны үзләштерә. Чемпионатта көндәшлек зур, гадәттә Кытай җыелмасына тиңнәр юк. Аларга карап безнекеләрнең җаваплылыгы арта. Абу-Дабида хәзер 34 градус эссе. Әмма бу сынауның иң зурысы түгел ди яшьләрне әзерләүчеләр. Техникум связи, который является между... Әйти юнәлешендә элемтотехникумын өстенлекле ягыбыз дип әйтергә була. Абу-Дабидан эшче һөнәрләр эстафетасы Казанга күчәчәк. Флагны Татарстанлылар 45-нче дөнья чемпионаты ябылгач алып кайта. 2 елдан җитди ярышларны Казан кабул итә. Мәскәүдән Ләйсән Сабирова, Динә Газалиева, Виталий Лукьянов, Александр Ярашов, Марат Закиров, Яңа Гасыр каналы. 40-нчы номер үз ишекләрен ачты. Болгар кунакханәсенең Габдулла Тукай яшәгән бүлмәсе бүгеннән кунаклар кабул итәргә әзер. 3 урындык, 2 өстәл һәм карават. Бөек шәһәребез мөхите шактый затлы каршалы. Тарихи бүлмәгә кемнәрне кертәчәкләре турында Татарстан хәбәрләренең иртәнге 6 тулырга 10 һәм 7дәге чыгарылышларында карый аласыз. Зур йөрәклеләргә йөрәк җылыбызны биреп, бүген безнең каналда ТНВ объективында зур гаилә проекты тәмамлана. 110 күп балалы гаилә безнең экран геройлары булды. 22-се исә Яңа Гасыр белән бергә ял итте. Проектка бәхетенең иң зурысы ток-шоуында нокта куячакбыз. Әзерлекне исә Гөлнас Сайфетдинова күзәтте. Проектка багышланган зур ток-шоуга соңгы әзерлек. Студияга кунаклар җыела, төп геройлары һәм бәя бирүчеләр. Күп балалы гаиләләр, депутатлар, проектның иганәчеләре һәм авторлары. Без бу проектны йөрәк белән эшләдек. Чөнки аны мәхәббәт белән генә эшләп була. Республиканыңмы, шәһәрнеңме, дәүләтнеңме киләчәге күп балалы гаиләләрдә. Шуңа күрә безнең өчен бу проект бик мөһим, ул республика өчен бик мөһим. Проектта катнашучылар үзләренә һәм балаларына карата моңа кадәр күрелмәгән игътибарны тойдык ди. Бу проектка керүебез безнең өчен аяз көн яшен суккандай кебек булды, конечно. Без моңа бик шатбыз. Рәхмәт. Безне күрә Татарстанга күрсәтә белүче ТНВ каналына. Ярты ел элек башланган вакытта проектка нинди өметләр багланды һәм алар акландымы? Студия кунаклары бергәләп җавап бирәчәк. У нас более 32 тысяч многодетных семей. Безнең республикада 32 меңнән артык күп балалы гаилә бар. Аларның күпчелеге 3 балалылар. Без 5 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләрнең проблемаларын күтәрдек. Радость от того, что их увидели, к ним приехали. Алар үзләренә игътибар булуга, яннарына килеп хәлен белеп китүгә дә шат иде. ТНВ белән ял кайберәүләр өчен гомерендәге иң якты истәлеккә әйләнде. Без гаиләләрдән күп рәхмәт сүзләре ишеттек. Гомумән проект нинди тәэсирләр калдырды? Аның нәтиҗәләрен бүген кичке 8дә бәхетнең иң зурысы дип аталган ток-шоуда барларбыз. Программа шимбә 11дә кабатлап күрсәтеләчәк. Гөлнас Сайфетдинова, Андерсон Тальцев, Яңа Гасыр каналы. Бүген өлкәннәр декадасы тәмамланды. Алар арасында 90-да да яшьләрне көнләштереп тормыш итүчеләр бар. Шуларның берсе исә Мария Гусарова турындагы репортажны шулай ук Татарстан хәбәрләренең иртәнге чыгарылышында карый аласыз. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә спорт яңалыклары белән минем коллегам Илдар Сафуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сезгә. Хәерле кич, Фәнис. Бүген дә безнең көн үзәгендә футбол, Россия һәм Иран командалары арасындагы иптәшләрчә уен. Әйне менә җанатарлар көченә шыгыда өлгерде һәм Россиялеләр Иран җанатарларын 5-3 исәбе белән өстен чыкты. Футболчыларыбызга да бүген уңышлар теләп калабыз. Әйне спорттагы башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң Яңа Гасыр каналында гына калыгыз. Габделфаттафин 2-5 26 октябрь Юдина, 7 ноябрь Буа, 13 октябрьский, 14 Туймазы, 15 Дүртөйле, 3 декабрь Саба, 9 Уфа, 10 Нефтекама, 18 Арча, 4 һәм 7 гыйнвар, 1 февраль Казан, 12 Азнакай, 13 Лениногорск, 14 Бөгелмә, 23 февраль Мәскәү Космос, 5 6 7 март Казан, 21-22 март Яршаллы, 28 март Түбән Кама. Габделфаттафин 2-5. Узакламый. Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов. Эксклюзив программа белән. Сезнең шәһәрдә. Дорогие друзья, поклонники моего творчества, я Зайнаб Фархетдинова. Приглашаю вас на свои юбилейные концерты. 20 октября Ростов-на-Дону, Дом офицеров. 21 Астрахань, Театр юного зрителя. 22 Волгоград, Гахимик. 24 октября Ульяновск, ДК Руслав. Мен Зайнаб сезне көтеп калам.
Ne için bereketli markası? Yangi yo'l ta'minli. Şın, natural. Demek faydalı. Qimmatda tugul. Temli, faydalı, orzanlı, bereketli süt hem süt rızıkları. Her kim için saylov baxıtı. Belkinin tuğan günü, baratik eşkin, baray birgide beyram taşlamaları, şeşki ton 40 mingdan, muton 15 ming so'mdan, sotib oluvchilarga bo'laklar. Belka Татарстан жиди. Дилер Nissan номер 1 в Казани Автоцентр Марка представляет. Берите Nissan без дилерской наценки. Скидка до 220 тысяч рублей. Подробности 4 пятерки 3 единицы. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. За один сеанс. 292 66 77. В клинике Медел уникальное лечение боли в спине и межпозвоночной грыжи. В клинике Медел уникальное лечение боли в спине и межпозвоночной грыжи. В магазинах «Идеал» новая коллекция «Осень 2017». Обувь из натуральной кожи от европейских производителей. Идеальное предложение для тех, кто ценит качество и комфорт. Артрит, остеохондроз, гипертония. От этих и других заболеваний может помочь аппарат Елатомского завода «Алмак-01». Начинаем сезон скидок. Только 7 дней с 9 по 15 октября снижаем цену на аппарат «Алмак-01» в аптеках «Вита», «Вита-экспресс» и аптеках низких цен. Если боль за грудиной не проходит в течение 5 минут покоя, звоните 03 или 112. Это может быть инфаркт миокарда. Сохраните свою жизнь. Минздрав Республики Татарстан. Ищешь иномарку? Выбирай Datsun в новом автоцентре Марка. Грандиозные скидки в честь открытия. Стань первым обладателем Datsun по спеццене. Звони 4 пятерки 3 семерки. Динамо Казан ширәмдәге хоккей командасы 15-нче тапкыр Россия чемпионы исеменә лаек. Алтын җиңү уңайыннан спортчыларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Кремльдә котлады. Очередная ваша победа нас очень обрадовала. Динамо Казан ширәмдәге хоккей командасы Кремльдә иң еш кунак була торган спорт коллективы. Россия чемпионатында җиңү традициясын даими рәвештә саклап киләләр. Барыгызга да исәнлек, саулык, уңышлар. Киләчәктә дә сезне белән горурланырга насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Динамо Казан ширәмдәге хоккей командасында нигездә үзебезнең Татарстан спортчылары чыгыш ясый. Казан егете Марат команданың капкачысы. Бүген ул президент кулыннан рәхмәт хатына ия булды. Бу сезон бик авыр. Һәр сезон бик авыр инде. Ул читтән дә генә караганда җиңел күренә. Һәр команда тели безне отырга. Безнең команда әлеге уңышка финал уенында Электросталь хоккейчыларын җиңгәннән соң иреште. Команда югары нәтиҗәләргә ирешкән өчен 5 миллион сумлык сертификатка ия булды. Волейболчы кызларыбыз яңа сезонны башларга җыена. Динамо Казан кызлар волейбол командасы яңа уенчыларны тәкъдим итте. Бу сезонда Дарья Малыгина, Анастасия Самойленко, Наталья Мамадова, Анна Котикова башкалабыз клубы өчен чыгыш ясаячак. Иртәгә Динамо кызлары Казанның волейбол үзәгендә Ленинград командасы белән Россия чемпионатын башлап җибәрә. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спортчыларыбызга уңышлар теләп калабыз. Исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы. Һава торышының иганәчесе сезнең теләкләрегез буенча җыелмалы җиһаз җитештерүче Daniel Master компаниясе. Тиз арада сезгә кирәкле үлчәмдә сыйфатлы шкаф купе ясап бирә. Шкаф купеның җиде проектын китерү һәм җыеп бирү бушлай. Бары тик октябрь аенда гына ДМ Мебель паролен әйткән очракта. Шкаф купегызга өстәмә 25% ташлама белән заказ бирә аласыз. Daniel Master. Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Казандагы телефон 2-167-167. Инде һава торышына күчик. Татарстанда җылы, ләкин яңгырлы булачак. Яндекс погода сервисы мәгълүматына ышансак, иртәгә көньяк чыгышта. Бөгелмә баулы азнакайда болытлы һәм явым-төшемсез. Төнлә 2 көндез 12 градус җыла. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Актаныш, Лабугада көндез урында белән яңгыр булу ихтимал. Төнлә 2 көндез 12 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Мензелевскида болытлы булачак. Явым-төшемнәр көтелми. Температура төнлә 1 көндез 11 градус. Төньяк көнбатышта Орча, Кукмара, Балтачта көзге яңгыр явачак. Төнлә 2 көндез 10 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бой, Чүпрәледә оз болытлы һава. Бераз яңгыр булу ихтимал. Температура төнлә 2 көндез 11 градус җыла. Үзәктә Чистай, Нурлы, Токсубайда төнлә явым-төшемсез. Менә көндез урыны белән яңгыр явачак. Температура төнлә 1 көндез 12 градус җыла. Алда көннәрдә температуралар бераз гына түбәнәя.
Сезне игътибарга яна бер файдалы мәгълүмат. Һава торышын иганәчесе третий глаз иң борынгы шәхси офтальмология клиникасы. Барлык теләүчеләрне бөтен яклы диагностика һәм офтальмологик җиһазның яңа модельләре кулланылган дәвалануга чакыралар. Сезгә ярдәм итәргә һәрчак әзер. Казан шәһәре спортивный 3. Катаракта. Клиника «Третий глаз» предлагает эффективное хирургическое лечение катаракты. «Третий глаз» 273 17 17. Высокий доход ближе, чем кажется. Кредитный потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только в октябре при оформлении сбережений по программе «Накопительная» предоставляем пайщикам сертификат на покупку бытовой техники. Все подробности по телефону 239 17 36. Город Казань, улица Чистопольская, 55. Тапшырның иганәчесе «Семейная копилка» кредит кулланучы кооперативы. Вакыт бара керемегез арта. Казан Чистай урамы 55 йорт. Башкалабыз Казанда төнлә явым-төшемнәр көтелми. Әмма көндез бераз яңгыр явачак. Температура төнлә 3, көндез 9 градус җылы. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 84%. Магнит бураны булу ихтимал, үзегезне саклагыз. Әлегә менә шулар сезне һава торышы белән Альбина Шихапова таныштырды. Исән-имин яшик, сау булыгыз.